إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәналәр безне юктан бар кылып, төрледән-төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп, шатландырып торган шушы галәмнәрнең тәрбиячесе, хуҗасы булган Хак Аллаһы Тәгаләгә булса иде. Түребездән чыккан салават шәрифләр дә безгә үрнәк өчен, рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәребезнең рухына, әһлел бәйтенә барып ирешсә иде барча шушы мактау салават шәрифләребез. Әлхәмдулиллә, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән Рамазан аенда, мөбарәк айда, атнаның иң хәерле көненә, җомга көненә ирештек һәм аның йортына җыелыштык, Аллаһы Тәгаләне зикер итәргә дип, Аллаһы Тәгаләне мактарга дип, аңа гыйбадәт кылырга дип, шушы изге ниятләребезне Аллаһы Тәгалә кабуллардан кылып, Шушы әҗер-савапларны кыямәт көнендә күреп, шушы әҗер-саваплар хисабы сәбәпле Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп, барчабызга да Аллаһы Тәгалә Фирдәвес җәннәтләренә керергә насыйп әйләсә иде. Рамазан ае, җәмәгать, ураза тоту белән бер рәттән, ул Коръән уку да ае. Коръән укып, аны фикерли торган ай. Чөнки Аллаһы Тәгалә әйтте, Шәһру Рамадан алләзи унзилә фихил Коръән ди. Шушы мөбарәк айда Рамазан аенда Коръән иңде ди. Һәм шуңа да җәмәгать без бер рәттән ураза тоткан кебек, без тырышырга бурычлыбыз күбрәк Коръән укырга. Коръәнне уку фазыйләте турында инде безнең күп ишеткән бар, күп сөйләнелде, шулай бит, һәрбер хәрефе өчен Бер изгелек языла, ул изгелек унга тапкырлана, бер хәрефе өчен ун савап языла дип шулай бит. Һәм шушы Коръән дә ул иң хәерле зикернең бер төре дип әйттек. Ә Рамазан аенда ураза тотканда кем Аллаһы Тәгалә күбрәк зикер итә, аның уразасы саваплырак була дидек, шулай бит. Әмма җәмәгать менә монда бер нәрсәгә килеп терәләбез шушы Коръән укыганда. Әлхәмдулиллә, Коръән укырга тырышабыз, өйрәнәбез, тырышканнар тырыша инде, өйрәнгәннәр өйрәнә шулай бит, кемдер инде әйдә ярар ди, миннән булмады диючеләр дә бар инде кызганычка каршы. Әмма җәмәгать Коръән укырга өйрәнсәк тә, Коръән белән укыганны фикерләмибез икән һәм Шушы укыганны аңлаганнан соң аның белән гамәл кылмыйбыз икән, җәмәгать, Коръән безгә кыямәт көнендә каршы булачак. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу Рамазан аенда бигрәк тә шушы башлар эшләп киткән айда шулай бит, ачтырганда баш фикерләр дә тәртипкә салына, яхшырак та эшли башлый. Безгә Коръәнне уку гына түгел, укыганнарны аңлап фикерләргә дә кирәк, уйланырга кирәк, җәмәгать. Чөнки Коръән коп-коры укыр өчен генә иңмәде. Аллаһы Тәгалә иңдерде шушы аятларны укып, мәгънәләренә төшенеп, кешеләр уйлансыннар, фикерләнсеннәр өчен, җәмәгать. Шуңа күрә менә бер бит укыдык икән гарәпчәсен, шулай бит, гарәпчә белмәүчеләр кириллицасын укыды икән, безгә аның бер битен укырга кирәк татарчасында. Бәлки кемгәдер русча уңайлыдыр инде, андыйлар да бардыр. Әмма безнең максат булырга тиеш җәмәгать менә укыганда, менә без бит инде дару алдык икән, Даруның рецебын укыйбыз, шулай бит теге инструкциясен. Ничә тапкыр эчергә, ашар алдыннанмы, ашарданмы, иртәме, кичме? Укуның максаты нәрсә? Укыдык та кырыйга алу түгел бит. Аңлыйсыбыз килә, лупалар белән дә карыйбыз, шулай бит. Аңлап бетермәсә, аңлый торган берәр э, врачка, медсестрага да, э, фельдшерга һәм башкага бирәбез. Ягъни аңлау. Шулай бит. Ни өчен шушы даруны дөрес итеп кулланыр өчен, файдасы булсын өчен. Коръән дә җәмәгать менә шундый, менә шушы укыган Коръән файдалы булсын өчен, күңелләребезне даваласын өчен, безне яхшы якка үзгәртсен өчен, безгә дә Коръәнне укыганда, менә шушы дару рецептын укыган кебек, безнең максат булырга тиеш аңлау. Коры гына уку түгел, коры гына укуның файдасы да шул хәтле генә булачак. Шуңа күрә җәмәгать укыдык икән, тырышыйк аңларга, мәгънәсенә төшенергә. Ягъни максат булырга тиеш түгел, кайчан Коръәнне укып чыгам инде, кайчан сүрә бетә инде, без бит укый башлагач карыйбыз, шулай бит, күпме калды әле монда дип, шулай бит, бетәме инде бу дип. Без сорау бирергә тиеш, мин шушы укыган белән әле вәгазьләндемме? Мин шушы укыганны аңладыммы? Нәрсә әйтергә тели Аллаһ Тәгалә менә шушы аятьтә? Шушы сүрәдә, шушы аятьтә нәрсәгә чакыра Аллаһ Тәгалә? Нәрсәне үтәргә куша? Нәрсәдән Аллаһ Тәгалә монда тыя мине дип без гыйбрәт алырга тиешлебез анда гыйбрәтле кыйссалардан. Әгәр дә хәләл харам икән, без шушы хәләл харамны аңлап, без аннан тыелырга тиешлебез. Аллаһы Тәгалә менә бик күп җирдә әйтә, әфәлә ятәдәббәрунәл Куръан ди. Әллә алар Коръән турында бер дә уйламыйлармы ди. Аллаһы Тәгалә кара, тәнкыйть күзеннән әйтә, нишләп сез ди бер дә уйламыйсыз ди. Һәм нәрсә ди? Вәләү кана мин инди гайриллаһи лаваҗаду фихи ихтилафан кәсира ди. Әгәр дә ул Аллаһтан булмыйча, башка берәүдән булса ди, алар анда бик күп каршылыклар табарлар иде ди. Һәм җәмәгать Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә һәр вакытта да фикерләргә, уйланырга куша. Сукырларча гына иярергә түгел, ә уйлап, фикерләп, гыйбрәт алып, анализ ясап. Аллаһ Тәгалә әйтә, чөнки бу китап ди бик файдалы һәм бәрәкәтле ди. Аллаһ Тәгалә Сад сүрәсенең 29 аятында әйтә: "Китабун анзалнаху иләйкә мубаракул лиятадаббару аятихи ди ва лиятазаккара улул албаб ди. Сад сүрәсендә нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? 29 нчы аятта без сиңа иңдергән китап ди, бик файдалы ди һәм бик бәрәкәтледер ди. Аятләрен ди уйлап, фикерләп аңласыннар өчен һәм гакыл ияләре вәгазьләнсеннәр өчен иңдердек ди Аллаһ Тәгалә. Акыл ияләре ди вәгазьләнсеннәр өчен. Шуңа күрә җәмәгать Коръән уку белән без вәгазьләнергә, тәэсирләнергә тиешлебез. Аңламаган җирен сорарга, менә бу аят нәрсәне аңлата? Әлхәмдулилла бит тәфсирләр күп, шулай бит. Татар телендә дә безнең ничәмә ничә тәрҗемә бар, рус телендә дә бар, тәфсирләр бар, дәресләр бар. Шулай бит. Менә безнең дә дәресләр бара, нәрсәне аңлата, ничек тәрҗемәсе, шулай бит. Хаҗга барып бер бабай барган да, кара Коръәннең мәгънәсен алу монда да бик кирәге чыкты бит әле ди. Бер бабай хаҗга баргач адашкан да бу, юлны таба алмый, теге визиткасын чыгарган да инде бер полицейский янына килгән дә. Шулай Коръән дәресләрендә ди, вәгазьләрдә истә калган, иһдинас сиратал мустаким, туры юлны табырга булыш, туры юлдан алып бар дигән сүз истә колакка эленеп калган, полицейский янына килдем дә ди, визитканы күрсәттем дә, иһдинас сиратал мустаким дип әйтәм ди тегеңә ди. Полицейский елды, елмайды, көлде дә ди. Хәтерләмим, то ли үзе кайтарып куйган, то ли кемгәдер әйтеп кайтарып куйганнар моны. Безнең теге Гали апа да сөйли, шоферга сәдака бирдем дә, ди, ничек итеп Аллаһ ризалыгы өчен дип әйтергә белмим ич, уйлап тордым, тордым да, ә, ди, без ди бит ният кылганда халисан лилләһи тәгалә дип әйтәбез, ди, Аллаһ ризалыгы өчен дип. Акчаны бирдем дә, халисан лилләһи тәгалә ди, шофер да елмаеп куйды инде, ди. Менә шуңа күрә җәмәгать, әзрәк чамаласаң мәгънәләрен шулай бит, хаҗда, гомрәдә дә адашмаска сиңа файдалы булачак. Вот. Шуңа күрә җәмәгать Коръәннәрнең укыганның әзрәк мәгънәләрен белсәк, шулай бит таравихта торырга да җиңелрәк була. Нәрсә укый икән бу, кайчан бетә иде дип тормыйсың, шулай бит. Уфарды миннән кайчан бетә инде дип. Шулай бит. Әзрәк аңлыйсың, чамалыйсың икән, бу сүрә нәрсә турында бара, нәрсә турында Аллаһ Тәгалә сөйли, көн саен укыйбыз, көн саен шуның Таравихтан кайткач, менә духадан алып укыйбыз бит инде. Ул бит аның укуның да максаты җәмәгать көн саен бер сүрә укуның максаты нәрсәгә? Чтоб без артта торучылар шушы сүрәләрне көн саен бер үк сүрәне тыңлап, әзрәк ятласыннар өчен, истә калсыннар өчен, өйләрендә укып калып, мәгънәләре нәрсә турында сөйләнер өчен. Менә шуңа күрә бит инде бик төрләндермибез. Ай буе бәлки кеше шушы бөтен сүрәне ятлап чыгарга да мөмкин. Чөнки балалар әйтә, менә балалар күп сүрәләрне белә, монысын әле ятламаган, каян ятладың дигәч, ник таравихта бер ай буе торып ятладык диләр. Кайбер кешеләр бар, менә тыңлап кына да ай буе шул бер үк сүрәләрне тыңлап, шушы бөтен сүрәләрне ятлап чыгалар. Шуңа да аның максаты шуңа җәмәгать, хикмәте дөресрәге инде. Һәм әле шушы укыганнарны без кайткач тәрҗемәләрен карасак, духадан алып, дальше шулай бит. Без таравихка тору ул күпкә җиңелрәк була, чөнки аңлаганны вәгазьләнеп, бу сүрә шуның турында бара, монда шуны Аллаһы Тәгалә аңлата дип, ул күпкә тәэсирлерәк булачак. Һәм җәмәгать Коръән белән уйланмаучылар турында Аллаһы Тәгалә тагын шикаять, тәнкыйть күзеннән әйтә, Сезнең йөрәкләрегездә йозак мәллә ди. Ягъни күңелләрегез шундый бикле мәллә ди, Аллаһ сүзен турында уйланмыйсыз ди. Аллаһ Тәгалә Мухаммад сүрәсенең 24 нче аятендә әйтә: "Әфәлә ятадаббаруна аль-Куръан ам аля кулубин акфалуха" ди. Нәрсә ди? Әллә алар Коръән турында бер дә уйланмыйлармы ди? Яисә йөрәкләрендә йозаклар эленгән мәллә ди, йозаклар бармы ди. Шуңа күрә җәмәгать менә бу аятлар турында безгә уйланырга, фикер йөртергә кирәк. Һәм шушы Коръәнне укыганда без инде шушы укыганны уйлап, йөрәк аша, күңел аша чыгарып укырга кирәк. Ягъни аларга тырышып, тәэсирләнеп, вәгазьләнеп, ятлуна хакка тилаватихи ди Бакара сүрәсенең 121 аятында. Алар ди тиешенчә укыйлар ди, йөрәкләре аша чыгарып ди. Күз белән генә, тел белән генә түгел ди, ә йөрәк аша чыгарып. Аңларга тырышып, вәгазьләнеп һәм шушы вәгазьләнгәндә ди, аларның тәкъвалыклары, иманнары тагын да ныгый ди. Аллаһ Тәгалә Әнфәл сүрәсенең икенче аятендә әйтә: "Иннамал муъминуна аллазина иза зукираллаһ ваҗилат кулубухум ва иза тулият алейхим аятуху задатхум имана ва аля раббихим ятаваккалун" ди. Хакыйкый Хакыйкый мөэминнәр, ди, чынлап торып менә чын күңелдән Аллаһка инанган мөэмин мөселманнар, ди, алар шундыйлар, ди, Аллаһны искә алганда, ди, Аллаһ Тәгалә зикер иткәндә, ди, аларның йөрәкләре, ди, курку биләп ала, ди, ягъни хушыклык күңелләрендә туа, ди. Һәм инде, ди, аларга шушы Коръән аятлары укыганда, ди, Аларның, ди, иманнары, ди, тагын да ныгый, ди, тагын да арта, ди, һәм алар, ди, Раббыларына гына тәвәккәл кылалар, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу Коръән укып, аннан файда чыгару, аның белән вәгазьләнү һәм аның белән гамәл кылу, аның белән яшәү безнең төп максат. Коръән белән яшәү шул була, җәмәгать. Дөрес итеп уку, һичшиксез кирәк, дөрес итеп уку белү, чөнки намазның да, Коръәннең дә камиллеге һәм икенчесе аның мәгънәләре турында уйлану, фикер йөртү һәм инде өченчесе аның белән яшәү җәмәгать. Абдулла ибн Масуд та әйтә бит, безгә ди Коръәнне ятлау, сахабалар бит күбесе Коръән хафиз булмады җәмәгать. Әйе, чөнки Абдулла ибн Масуд та әйтә, без ди Коръәннең сүзләрен ятлау, Коръәнне ятлау безгә авыр, әмма безгә ди аның белән яшәү җиңел ди. Бездән соң яшәүләргә Коръәнне ятлау җиңелләште ди. Коръәнне ди бик тиз җиңел ятлап чыктылар ди, әмма аның белән яшәү авырайды ди. Менә җәмәгать бүгенге көндә дә э, сахабалар арасында Коръән хафизлар бар иде, и, һичшиксез. Но менә әйтәләр бит инде кайбер сахабалар, шулай Абдулла э, ибн Умардан килә менә безнең ди сахабалар бар иде, э, Коръәнне ди күпмедер өлешен ятлыйлар иде, шуның белән гамәл кылалар иде. Һәм икенче риваятьтә килә, башка сахабалардан без ди 10 аятны башта ятлыйк, мәгънәсенә төшенәек, Шулай бит фикерлиек, аннары аның белән яши идек ди, аннан соң гына күчәек тагын икенче ун аяткә ди җәмәгать. Карагыз. Ятлаганнар, мәгънәсенә төшенгәннәр һәм аның белән яшәгәннәр, гамәлдә кулланганнар. Аннары янәдән күчкәннәр икенче ун аяткә. Шуңа күрә җәмәгать. Менә бүгенге көндә дә, әлхәмдулилләһ, инде гыйлем күп, теге китаплар күп, Коръән тәфсирләре күп, но Коръән әйтә, гайбәт сөйләмә ди, гайбәт сөйлибез. Рибага якын да барма ди, рибага да керәләр. Нахакка кешене гаепләмә. Бернинди дәлилсез кешенең намусын пычратабыз. Аллаһы Тәгалә әйтә, килешүләрне үтәгез ди. Килешүләрне үтәмибез. Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтә, «Э, биргән әманәтләрегезне саклагыз ди. Әманәтләрне бозабыз. Аллаһы Тәгалә әйтә, ялганламагыз ди. Ялганга да керергә не брызгаем шулай бит. Ягъни бүгенге көндә вроде Коръән бар, но аның белән яшәү кимеде. Коръән белән читләште. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәләм дә теге э, нитеп әйткән бит, Коръәндә Аллаһы Тәгалә аны э, аят итеп тә иңдерде. Э, Фуркан сүрәсенең 30 аятендә «Вакаля расулю» ди, Расул әйтте ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәләм, Я Рабби, инни кауми иттахазу хазал Кур'ана махҗура ди. И Раббым, минем кавемем бу Коръәнне кире какты, то есть калдырды ди. Җәмәгать, менә без дә шушы аяткә ләгәбез, Коръәнне калдыручылардан булабыз, әгәр дә аның белән яшәмәсәк, аның белән вәгазьләнмәсәк, җәмәгать. Бүгенге көндә менә ни, ни аяныч бит, Коръәнне вроде укыйбыз, аны сөйләгән булабыз, но аның белән яшәү елдан-ел кимәгәннән кими. Гыйлем күп шулай бит, информация күп, но тормышка ашыру елдан-ел кимегәннән бара. Нә, намазга басучылар да күбәя, әлхәмдулиллә, ураза тотучылар да арта, әлхәмдулиллә, бер яктан сөендерә, икенче яктан качество, сыйфат кими, җәмәгать. Китай товары кебек, шулай бит, басты бөтен илне, но сыйфатлылары бик сирәк, шулай бит, күбесе брактыр, озакка җитмидер. Менә без дә шундыйга әйләнә башладык, нәкъ Китай товары кебек. Вроде күбәя, намазга да басабыз, нитәбез, но шул ук электеге Дингә хәтле яшәгән, алдау булсынмы анда, хәйләләү булсынмы, ниндидер мәкерле эшләр булсынмы, ул әле һаман безнең белән җөри өстерәлеп, һаман әле кисеп калдыра алмыйбыз. Әйе, ниндидер гафиллек мәҗлесләренә дә җөрибез, э, каядыр анда башка төрле начар гамәлләр дә кылабыз. Шуңа күрә җәмәгать Коръән каршы булачак кемнәргә? Коръәнне укып та, аның мәгънәләрен аңлап та, аның белән яшәми икән, Коръән кыямәт көнендә әйтәчәк, Раббым укыды, белде, аңлады, әмма яшәмәде, тиешле җәзасын бир дип әйтәчәк. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә Коръән безгә шәфәгатьче булуын телибез икән, Коръән безгә Раббым мине укыды, фикерләде, минем белән яшәргә омтылды, тырышты, гафу ит, кичер, җәннәтле ит дип Коръән безне шәфәгать кылуын телибез икән, безгә Коръәнне фикерләп, аңлап, аның белән яшәргә дә кирәк, җәмәгать. Аллаһы Тәгалә барчабызга да һидаят тәүфик бирсен, шушы Коръән аятлары белән вәгазьләнергә, укып гамәлләр кылырга. Аллаһы Тәгалә барчабызга да менә шушындый саф, чиста, пак күңелләр бирсен иде. Бер галим әйткән бит, кара нинди хикмәтле сүзләр әйткән. Әгәр дә күңелләребез чиста, саф, пак булса иде, шушы Коръәнне укып, аның аятлары турында фикерләп туя алмас идек, ди. Гел аны укып, аны тыңлап, аның турында уйланып торасы килер иде. Ә менә күңелебез пычрак булу сәбәпле Коръәннән башка нәрсәләр кирәк безгә. Бүгенге көндә дә бит гел күңел ачу кирәк безгә. Гел күңел ачу кирәк. Гел артисттыр, гел мәзәктер, шулай бит. Әйе, вәгазьдә дә гел мәзәк күңел кирәк. Бие, менә вәгазен кызык сөйли, ул гел мәзәкләр белән сөйли. Без даже мәз, даже вәгазьдә дә мәзәк күңел шоу кирәк безгә. Без җитди итеп уже уйлана белмибез. Гел күңел ачу кирәк. Әйе, гел сорыйлар, җыр ярыйма, нашит ярыйма, мөнәҗәт ярыйма, теге ярыйма. Әгәр дә безнең күңелләребез саф, чиста, пак булса, без менә шушы галим әйтмешли, Коръәннән ләззәт алыр идек. Коръәнне тыңлыйсы килеп торыр идек. Коръән белән фикерлисе килеп торыр иде. Менә шул авырту күңелләребез сәбәпле инде безгә Коръәннән башка, башка төрле гафиллек мәҗлесләре, гафиллек зикерләре, шайтан мәҗлесләре кирәк, фәрештәләр мәҗлесенә йөрисебез килми, анда безнең җокы килә, анда безгә күңелсез, шулай бит. Ә шайтан мәҗлесләрендә инде җокы да килми, йөрәк тә дөп-дөп тибә, энергия дә ташый. Ул җәмәгать безнең Күңелләр я үлә башлаган, я инде бик каты чир, вирус тарала башлаган. Менә шул сәбәпле җәмәгать. Әмма Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтте, җитер шундый көн ди, малыгыз да, балаларыгыз да сезгә файда китермәс ди, иллә дә мәгәр сәламәт йөрәк, сәламәт күңел белән килүчеләр генә ди, отышта булыр, уңышка ирешер ди. Шуңа күрә җәмәгать шушы Коръән белән күңелләребезне, йөрәкләребезне давалыйк. Шулай бит, шушы авырту чирләрдән аларны арындырыйк һәм Аллаһы Тәгалә шушы Рамазан аеннарында шушы Коръәннәрне укып вәгазьләп, күңелләребезне пакъларга Аллаһы Тәгалә насыйп әйләсен. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли замбин фа иннаһу хуал гафурур рахим.